Исәмсіз эфирда шершембі күні яңлыклары студияда Роза Хабибуллина алғатыба қойбір темалар турында. 52-21 йортында яшәүчеләр фатирда һәм подъездда тавыш килә дип зарлана. Сәбәпләрен Гүзәл Габдуллина ачыклады. Эшмәкәр 26 меңнән артык флакон фанфурикны сатуга әзерләгән. Чаллыда спиртлы сыйыкча сакланган 2 склад ябылды. Укытучылар рәссам да була ала. 19-нчы мәктәптәге үзенчәлекле күргәзмәне Ләйсән Ханова карады. 52-21 йортында яшәүчеләр фатирда һәм подъездда тавыш дип зарлана. Алар безнең кайнар элемтә телефонны мөрәҗәгать итте. Кайберәүләр тавыш подвалдан килә ди, икенчеләре исә ит кибетеннән дип саный. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Редакциягә беренче катта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез подвалда берәр җайланма эшлидер, шуннан тавыш килә дип фаразлый. Без идарә итүче оешма белгечләреннән подвалны күрсәтүләрен сорадык. Как вы видите, оборудования здесь никакого нет, потому что установка любого оборудования в подвальных помещениях только с согласия собственников многоквартирного дома. Шул ук подъездда яшәүчеләр тавыш гел килеп тора ди. Йорт Мәскәү проспектына якын урнашкан. Кайберәүләр гаепне ит кибетеннән эзли. Я не знаю там, как у них это, но она, в принципе-то, как бы стоит, мне не мешает. Днем-то они там, может, и рубят мясо, это вроде бы как. Ну, может, кому-то и мешает, я не могу сказать. Ит кибетеннән тавыш килә дип бирде яшәүчеләр Роспотребнадзор белгечләрен чакырткан. Әмма тавыш нормадан артмады ди эшмәкәр. Ит кисәбез, и то бүген вообще кисмәдек. Тишина, покой бездә. Тикшерделәр, штопор тикшерделәр бит инде. Просто нәрсә белмим, нәрсә кирәк ул кешеләргә. Эшмәкәр белдерүенчә, кибет 18 ел эшли, бу елның августына кадәр бер тапкырда зарланучы булмаган. Җирле үзидарә советы рәисе белдерүенчә, шәһәрдәшләр шулай да проблеманы кибеттән күрә. Якын арада барлык инстанцияларга хат язарга уйлыйлар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда полицейскилар сатуга әзерләнгән ялган аракы складларын яптым. Хукук сакчылары Чаллы эшмәкәренең антисептиклы 26 меңнән артык флаконны 2 складта саклауын ачыклый. Алар Яңа шәһәрдә 2 гараж берләшмәсендә урнашкан. Эшкуардан 2,5 литрдан артык күләмдә теркәлмәгән хәмер алынган. Әлеге факт буенча ирекле сатуда тыелган яки шикләнгән товарлар белән законсыз сәүдә итү маддәсе буенча административ эш кузгатылды. Полицейские обнаружили на 2 складах, расположенных на территории гаражных комплексов в Набережных Челнах, принадлежащих индивидуальному предпринимателю, более 26 тысяч флаконов спиртосодержащей продукции двойного назначения. Төзелеш индустриясы базасындагы зур янгынның сәбәпләрен ачыклар өчен Казаннан да белгечләр кушылган. Исегезгә төшерәм, аянычлы хәл кичә көндезге 2ләр тирәсендә Чаллы бампер оешмасында була. Ул Мәләкәс Аръягы районына каршы Казан проспектында урнашкан. От автомобиль җиһазлары торган бүлмәдә чыга, бер склад тулысы белән янып бетә, икенчесен саклап калуга ирешәләр. Янгын 1 меңнән артык мәйданны яулап ала. Хәзер урында белгечләр эшли. Сотрудникам удалось эвакуироваться вовремя из здания, так как сработала пожарная сигнализация. Ущерб устанавливается. На месте работают дознаватели экспертной организации Республики Татарстан. По предварительной информации здание было застраховано. Причину пожара тоже выясняют дознаватели. Халыкара укытучылар көне алдыннан 19-нчы мәктәптә үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Анда педагоглар иҗат иткән картиналар урын алган. Тыгыз эш графигына карамастан, мөгаллимнәр кул эшләре өчен дә вакыт таба. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Гөлнара Насырова 19-нчы мәктәптә татар теле укытучысы булып эшли. 27 еллык педагог стажы бар. Укытучылар көне алдыннан оештырылган күргәзмәгә бисердан ясаган картинасын куйган. Анда Кол Шәриф мәчете сурәтләнгән. Мөгаллим өчен картиналар ясау әле чагыштырмача яңа шөгыль. Әлбәттә, укытучының буш вакыты булмый инде ул. Аңа карамастан, ял көннәрендә кичләрен 5-10 минут булса да алмаз белән картина чигүемә багышлыйм. Бу эш мине тынычландыра, илһамландыра. Күргәзмә укытучыларның талантларын ачуга тәргеш бирә. Биредә 20дән артык картина урын алган. Арада физика, инглиз теле укытучылары, социаль педагогларның да эшләре бар. Кемдер майлы буяулар белән, кемдер акварель белән иҗат итә. Оештыручылар әйтүенчә, күргәзмә мәктәп тормышына яктылык өсти, бәйрәм кәефен тагын да арттыра. Укучыларның күбесе өчен педагогларның мондый сәләтләре зур яңалык. Укытучылар да бик матур эшләр ясыйлар, бик матур шигәләр. Укытучыларның күп эше булган карамаска, алар бик матур рәсемнәр ясыйлар, шундый бик зур рәсемнәр. Мә рәсемнәр бик ошыйлар, алар матур, искиткеч.
19-нчы мәктәптәге әлеге күргәзмә матур бер традицияга әйләнеп бара һәм анда катнашучыларның саны да елдан-ел арта. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. 45 ел дәүрендә якты киләчәк һәм балалар хакына эшли. Чаллыдагы беренче уку йортларының берсенә 15-нче мәктәпкә быел 45 яшь тула. Бүген мәктәп тормышы ничек бара, алдагы сюжетта. 45 ел эчендә 15-нче мәктәптә төрле проектлар үтәлгән, аларның күбесе мәктәпнеке. Мәсәлән, биредә эшләргә теләгән укытучыларны монда ук әзерлиләр. Хәзерге вакытта бу мәктәпне тамамлаган 9 кеше эшли. Это собеседование проходило очень напряженно, я бы сказала. Это очень ответственное мероприятие. Мы разговаривали с комиссией, они задавали очень много вопросов. Как-то волнений не было, мне было важно им показать то, что я действительно этого хочу, это мое желание, это мое стремление. 15-нче мәктәптә тырыш балалар гына түгел, сәләтле укытучылар да эшли. Быел җәй биредә капиталь төзекләндерү булган. Кул эшләренә оста укытучылар мәктәпне бизәүгә үз өлешен керткән. Мәктәп ишек алдындагы агач коены хезмәт дәресе укытучысы Разиф Зиятдинов булдырган. Киләчәккә планнар күп әле ди ул. Есть еще одна мысль. Здесь установить мостик с декоративными перилами, чтобы там в виде ручейка росли низкорослые синие какие-то цветы. Вот, я это продумываю. Укытучы булырга сәләт кирәк, ә мәктәп директоры булу аерым җаваплылык таләп итә. 45 ел дәверендә мәктәптә 3 директор алышынган. Беренчесе Михаил Якимович Степанов, 28 ел буена белем йортын җитәкләгән. Хәзер исә директор вазифасын Елена Николаевна Якупова үти. Узган ел ул Россиянең 30 иң яхшы директорлар исемлегенә кергән. Белеме буенча математика укытучысы. Я учитель математики, и я не хочу об этом забывать. То есть должность директора для меня важна, но это не принципиально. То есть в душе я все равно учитель. Когда сложный, трудный ученик, у него вдруг открываются глаза на какую-то проблему. Вот эти раскрытые глаза, что я понял. Вот лучше награда, лучше не бывает. 45 ел эчендә 15-нче мәктәпне меңләгән укучы тамамлаган. Алар арасында элекке мәгариф министры урынбасары Лариса Сулима, спорт командасының җитәкчесе Владимир Чагин һәм башкалар. Бүген белем учагында 1300-дән артык бала укый. Мәктәп җитәкчелеге алар арасында да киләчәктә укытучы һөнәрен сайлаучылар булыр дип өметләнә. Иртәгә һәм шулай ук 5-6 октябрьдә Шамил Усманов урамы һәм Сөембикә проспектлары арасында Татарстан урамында юлның бер ягы ябыла. Хәрәкәт каршы юлның бер полосасы буенча башкарылачак. Иртәгә шулай ук Ярчаллыда вакытлыча светофор сүндереләчәк. Электр станциясында ремонт эшләре башкару сәбәпле 4 октябрьдә 8-дән 17 сәгатькә кадәр Мәскәү һәм Автозавод проспектлары киселешендәге светофор объекты эшчәнлеге вакытлыча туктатылачак. Хәрәкәт иткәндә юл билгеләренә таянып эш итү сорала. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Көз үзенең тулы хукукына кергән вакыт. Шәһәрдәшләр юка юрганнарын калынракка алыштырды. Әкем аларны яңартырга теле Экспокамы күргәзмә үзәгенә барала. Чаллыга янә Иваново ярминкәсе килде. Ивановодан текстиль Россиядә иң яхшыларның берсе булып санала. Шуңа күрә һәр ярминкәне шәһәрдәшләр көтеп ала. Бирдә урын җир әйберләре, плитлар, одеял, сөлгеләрнең күп төрләре тәкъдим ителә. Ассортимент знакомый, все это, в принципе, есть. Просто как бы про запас, может быть, на подарок кому-нибудь. Мы очень рады. Белье хорошее, качественное, постоянно пользуемся и покупаем ивановское белье. Цены, выбор, обслуживание. Так что все окей. Төсләрнең һәм материалларның күп төрле булуы бер генә сатып алучыны да битараф калдырмый. Моның өстенә кулай бәяләр. Юрган һәм урын җир кирәк-яракларыннан тыш бирдә мамык, бамбук, сарык һәм дөя яны тутырылган мендәрләрне дә сатып алырга мөмкин. На нашей выставке представлен большой ассортимент подушек и одеял с различными наполнителями. Также у нас имеются ортопедические подушки, которые пользуются большим спросом у покупателей. Ивановодан ярминкә Экспокамы күргәзмә үзәгендә 3 октябрьдән 14 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Эш вакыты көндезге 10-нан кичке сәгать 6-га кадәр. Бүгенге менә шулар, яңгырга карамастан кәефегез күтәренке булсын, сау булыгыз. Артистлар күп, ләкин ул берәү. 1 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр Ярчаллыда Сара Садыкова концертлар залында Салават Фатхетдиновның 30-нчы сезон юбилей концертлары башлана кичке сәгать 7-дә.